Şagirlik ol indi profesия түгел десен әйткәндә. Ул яшәү рәвеше. Ул минемчә тумыштан Аллаһы Тәгалә тарафыннан бүләк ителә торган сыйфат. Ул бәлки шактый күп кешегә биреләдер, ләкин аны күп кеше ул сыйфатны, үзенең ул сәләтен белмәскә дә мөмкин. Ул бүтән һөнәргә күчәргә мөмкин ул сәләт, шагырлык сәләте. Инде менә ничектер шигырь язу, дөньяда үзеңне тоту, ул инде ул сирәкләргә генә эләгә. Аны аңлап алу һәм үзеңнең миссияңне тою, әлбәттә, ул үзе бер бәхет тә, күпмедер дәрәҗәдә әлбәттә фаҗигаадыр дип уйлыйм. Шагыйрь ул шигырь язучы гына түгел. Ул Тукай әйтмешли, төрле сыйфатларга, төрле хасиәтләргә керергә мөмкин, ләкин аны бүтәннәрдән аерып тора торган бер тип сыйфат, ул шушы дөньяның вакытлы икәнен һәр вакыт даими рәвештә тоеп тора. Шагыйрьләр сәер була дигән сүз дә бар, ләкин минемчә шагыйрьләр сәер түгел, калган кешеләр сәер. Шагыйрь ул нормаль дөнья кешесе, ул күп әйберне аңлый, шуңа күрә ул бәлки башкаларга сәер дә тоеладыр. Ләкин минемчә шагыйрьләр түгел, шагыйрь булмаганнар сәер.